Ремонтын біраз көтіп тұрға тұру келешек иқтисады хәл белән бәйле рәвештә безнең ишек алды. Республика программасының быелга финанслау күләме киметелә, әмма планга кертелгән 6775 йорт ишек алды барыбер яңарачак. Бүген президентның ярдәмчесе Наталья Фишман онлайн элемтәдә шулай дип белдерде. Нинди эшләр каралган, барысы да үтәләчәк, әмма элеккегечә 3 ел эчендә түгел, 5 ел эчендә. Урамда тынлык, күгәрченнәр генә ялгыз йөри. Казан ишек аллары бала тавышларына сусаган. Илдә үз изоляция һәм бу сизеләде. Без Казанның Голубятников урамы 20нче йорт янында. Безнең ишек алды программасы буенча монда яңа балалар мәйданчыгы, 12 эскәмия, яктырткычлар барлыкка килергә тиеш иде, әмма пандемия вакытында бу эшләрне башлау мөмкин түгел, әлбәттә. Илдәге тотрыксыз икътисади вазгыять белән бәйле безнең ишек алды программасы да 2 елга озайтылды. Демәк, 22нче елга түгел, 2024 генә төгәләячәкләр, әмма борчылыр урын юк, ди Наталья Фишман халык белән онлайн элемтәдә. Выполним в полном объеме программу. Без программаны тулы күләмендә үтәячәкбез. Быелгы бюджетка түзәтмәләр кертү белән бәйле кайсыдыр ишек алларын төзекләндерү киләсе елга күчерелсә дә проектын барыбер быел булдырабыз. Аны раслар өчен халык янына да быел киләбез. Финанслау быелга кими, шуңа да иң элек 2014 елга кадәр төзелгән иске йорт ишек алларына игътибар итәләр. Мәсәлән, Мусин урамындагы 59нчы йорт янында бердән-бер күңел ачу чарасы ул менә шушы кымлык. Көн кебек ачык, әлеге урын төзекләндерүгә беренчеләрдән булып мохтаҗ. Безнең ишек алды программасы буенча барлыгы 6 төрле эш планлаштырыла. Ул юлларны, тротуарларны төзекләндерүдән алып, балалар мәйданчыкларын урнаштыруга кадәр. Моннан тыш яшелләндерү, яктырткычлар, эскәмияләр кую, чүп тегү өчен кырылмалар ясау. Марсель Халитов из Казани пишет: беспокоит, что во дворах уничтожают деревья, советские турники из железа. Сорауларның күпчелеге яшеллек һәм аның дошманы автомобиль хакында. Парковка кирәк, әмма агачларны кисү ярамый дип җавап кайтарды Фишман. Без агач кисүне кабул итмәячәкбез, аеруча парковка ясау өчен. Яшеллекне саклау безнең өчен беренче урында тора. Агачны 2 чиракта гына кисәргә рөхсәт итәчәкләр. Ул аварияле хәлдә булып, кеше гомеренә куркыныч янаса һәм ашыгыч ярдәм белән янгын сөндерү хезмәте машиналары үтү өчен юлны киңәйтергә кирәк булганда гына. Нәкъ менә сезнең ишек алды нинди булачаксың? Двор Татар сайтына кирип карарга була. Шунда ук проект белән танышырга мөмкин. Ул йорт буенча өлкән кеше белән расланган булырга тиеш. Если вдруг так вышло. Әгәр дә сез мондый беркетмәгә кул куймасагыз, ишек алдына нинди үзгәрешләр булуын белми калсагыз, кичекмәстән безгә мөрәҗәгать итегез. 1 меңләп мөрәҗәгатьне караганнар инде. Бүгенге вазгыятьтә аралашу, халык белән фикерләшү шулай онлайн бара. Менә кайнар линия телефоны. Әйтеп үтәргә кирәк, аның саннары символик. 27 май Тасыр оешкан көн. Дай бог, к этому моменту у нас закончится самоизоляция, и мы все будем радостно гулять по набережной озера Кабан и другим замечательным местам. Айгөл Бәдретдинова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.